Розалия һәм Рафис Яппаровлар 42 ел бәхетле гаилә тормышы белән яшиләр. Розалия ханым шигырьләр иҗат итә, ә Рафис абый портретлар ясау белән шөгыльләнә. Бергә булдык кайгы, шатлыкта да, кырыс тормыш юлын үткәндә, якыннар, дус туганнар көч бирә, гомер йомгакларын сүткәндә. Аларның икесен дә иҗатка мәхәббәт берләштергән һәм әлеге мәхәббәт аларның эшләнмәләрендә чагылыш таба. Чөнки Яппаровларның өйләре эчтән дә, тыштан да музейга охшаган. Йорт диварлары чигелгән картиналар белән бизәлгән, биредә хәтта бисер агачларыннан ясалган бакча да бар. Әлеге эшләнмәләр өйгә ниндидер зәвык һәм җылылык өсти. Шторалар тегәм, урын җирәйберләр тегәм, үзебезнең өйдәге бөтен нәрсә үзем тегелгән, үземнән теккән инде. Штораларның берсендә сотып алган юк инде. Кешегә дә тектермибез. Бу мәчет иске мәктәп линейкаларыннан 1985 елда иҗат ителгән. Конструкцияны ясауда бер кадак та кулланылмаган. Киләчәктә Рафис Яппаров әлеге эшләнмәне зурайтып 2 метрга җиткерергә тели. Элекке вакытта квартирада тора идек. Аның территория итеп алайтып эшләргә минем урын юк инде. Анында менә хәзер урын барлыкка килде. Шуның өчен дә эшләдем мин. Менә яңадан шуңар хәр тотынырга кирәк инде. Яппаровлар гаиләсе иҗат иткән вакытта төрле материаллар кулланалар. Тукымалар, җепләр, баулар, такталар, булар барысы да аларның эшләнмәләрендә чагылыш таба. Моны 480 штук шакмак киселгән. 240-ы бер төрле, 240-ы зуррак, 240-ы кичкенәрәк. Шуларны кисә шикелле иттереп ясыйсың да, эченә мамык тутырып, гел беркетеп барасың. Розалия һәм Рафис Яппаровлар яшьлекләрен җылы хатирәләр белән искә алалар. Язылышканча алар 5 ел дәвамында очрашып йөриләр. Бу вакыт аралыгында Розалия ханым югары уку йортын тәмамларга өлгерсә, Рафис абый армиядә хезмәт итеп кайта. Алай сразу ушап китте дип әйтә алмыйм. Соңрак кына инде теге эшчән икәнлеген күргәч, акыллы икәнлеген сөйләшкәнен күргәч, менә шулай ушап китте. Әлеге пар 2 кыз үстергән. Бүгенге көндә алар 3 анакка кадерле бабай һәм әби. Ә аларның гаилә альбомындагы фотосурәтләр чын бәхетнең барлыгын исбатлый. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.